Исәнмесез, Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыруы. Биредә без бары тик лайыклы җырларны гына тыңлыйбыз һәм аларны башкаручылар белән иҗат турында сөйләшәбез. Сезнең белән мин, Илгиз Шәкуров. Яңа 2024 елның беренче атнасы узып та бара. Бу хит-парад катнашучылары арасында көрәш кыза. Кемнәрдер килә, икенчеләр төшеп кала дигән сүз. Эстрадада сезон дәвам итә. Җырчылар иҗатта кайный, эзләнә, тамашачы мәхәббәтен яуларга тырыша. Музыкаль бизнесның җиңел булмавын башкаручылар еш кабатлый. Көчле конкуренция, үзгәреп торган таләпләр, яңа технологияләр. Тамашачыга кичә ошаган әйбер бүген инде ярамый. Җырларны хитка әйләндерү дә гади эш түгел. Нәрсә соң ул хит? Җырларны уңышлы итүнең сере бармы? Хитларны каян табарга? Бүгенге тапшыруда шул хакта сөйләшербез. Лилия Хайруллина үз репертуарындагы иң төп хит дип җиләкле җәй җырын атады. Ул аны балачагыннан бирле башкара. Берничә ел элек яңартып яздырганнан соң җырның яңа сулышы ачылды. Әтием Рөстәм Хайруллин иҗат иткән җырны шулай яшәтә алуыма шиксез шатман дип уртаклашты безнең белән Лилия. Минемчә, җиләкле җәй җырын ретро җырлар исемлегенә дә кертеп була. Лилия әйтүенчә, иҗатындагы икенче хит «Утрау» җыры. Ул җырчыны тамашачыга яңа яктан ачты. Шушы җырдан соң Лилия күбрәк заманча юнәлештә иҗат итә башлады. Безнең тапшыруда Лилия Хайруллина җылыт җыры белән катнаша. Бу җырга өметләрем зурдан, аның авторлары бик күп популяр җырлар авторы Гүзәлия белән Гөлүсә Әхмәтҗанова. Җыр тамашачы күңелендә үз урынын тапсын иде дип уртаклашты безнең белән Лилия. Бездә Лилиягә һәм аның җырына уңышлар телибез. Тәрәзәмә килде, ай шәүләсе булып, күбәләктәй уйна керфегемә кунып. Алларыма чыкты, кояш нуры булып, җылыт йөрәгемне йөрәгеңә куеп. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Көтмәгәндә килде, җил давылдай кубып, син каршыма йөгер кулларыңны сузып. Күк йөземне каплап алган кара болыт, ни калдың син йөрәгемдә яра булып. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт
Жылытәлі Йөрәгемне жылыт салқын бит Онтлар иткән сөю учагыбыз Көлгә калып янып беткән бит Хит парадны Винарис Ильегет дәвам итә. Аның фикеренчә, җырны халык отып алып башкара икән, димәк ул хит. Без бит җырларны кеше күңеленә үтеп керсен дип иҗат итәбез. Кабатлап җырлыйлар икән, димәк максатка ирешелгән дип уртаклашты башкаручы. Үзенең хит җыры дип Винарис килеп китсәң ни була җырын атады. Ул аны Пермдә яшәгән вакытларында ук яздырган, әмма тамашачы бу җырны берничә ел элек кенә ишетеп алды һәм яратты. Шул җырыңны радиога биреп кара әле дип Винариска бер продюсер киңәш иткән. Ул продюсерның исемен җырчы сер итеп калдырды. Менә шулай, җыр хитка әверелсен өчен аның вакыты килеп җитүе һәм яныңда акыллы киңәш бирүчеләр дә кирәк. Бүгенге хит парадта Винарис мәхәббәт була үзенчә җыры белән катнаша. Карыйбыз. Yaradam deyip әйтү белән әле мәхәббәт булмый. Мәхәббәт ул хыянәткә һич кашан да юл куймый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул кышта түгел, аны тотып алырга. Шия түгел, ул мәхәббәт Эзеп алып татырган. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Тәүге мәхәббәт кенә ул бер кайчан да онытылмый. Салкын сулар сибеп кенә аны сүндереп булмый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә
Яшьлектә дә, картлыкта да булай икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да булай икән үзенчә. Булай икән үзенчә. Булай икән үзенчә. Җырны хит булсын дип иҗат итү дөрес түгел. Иң мөһиме ул башкаручының үзенә ошарга, сыйфатлы булырга, яңача яңгырарга тиеш дип фикере белән уртаклашты Арслана. Аныңча, шушы шартлар үтәлгәндә генә чын хит барлыкка килергә мөмкин. Яхшы җыр иҗат итүнең тагын бер усулы аларны үзең язу. Арслана шулай эшли дә. Безнең хит парадта ул такси җыры белән катнаша. Хәзер шуны аңлыйм, солкын карашыңны күрәм, арабызда башка беләм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси алга чаба, ерагая безнең ара. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Чакырма мине бүтән, соңгы өмет сүнгән күптән. Саубуллашып тора алмыйм, яңа таңнарыма атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Гыйнвар айында лайыклы хитка Артур Исламов килеп кушыла. Ул югары сәнгать белән эстрада юнәлешен бергә алып баручы җырчы. Шуңа да фикерләре минем өчен аеруча кызыклы булды. Җыр хит булсын өчен аның ниндидер үзенчәлеге булырга тиеш. Көе, сүзләре, ритмы яки аранжировкасы башка җырларныкыннан аерылып торсын дип сөйләде Артур. Соңгы вакытта ул тамашачыга үзе язган җырларын тәкъдим итә. Шулар арасыннан Булат Ибрахимов сүзләренә иҗат ителгән Тотар алга
Ага җырын аерым атап узды. Бу җыр көчле һәм горур татар халкына багышлап язылды. Хитка әйләнер дип көтмәдек. Тамашачы аны үзе күтәреп алды дип сөйләде Артур Исламов. Безнең тапшыруда Татарстанның ат кызынган артисты Тормыш яме дип аталган җыры белән катнаша. Yolundağı şeşeklerde her kaysımız üsema turgülde Kuldan kula kuş yaşalı üzülmesin bizning yürek jırı Aziz halkımız irinlerde ikmekte mi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün Güçlü ruhlu batır kişilerde irinlerde ikmekte mi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Dostlar kirek uzun yolda Yol көңілсіз барсаң ялғыз ғына Тамшылардан күл жайыла Бірге болсақ дүния матур болар Жерге бақыт тула Ирінлерде икмәкте ми рәхмәт яусын Тырыш кешеләргә бұл тұрмышның бүтін яме Күчле рухлы батыр кешеләрдә Ирінлерде икмәкте ми рәхмәт яусын Тырыш кешеләргә бұл тұрмышның бүтін яме Күчле рухлы батыр кешеләрдә Nerede ikmekte mi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Irinlerde ikmekte mi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Син койда син дип җырлый Айрат Сафин. Җырын тулысынча тыңлап карамасаң, хитлар эзләп юлга чыккан диярсең. Бактың исә ул бу җырны сөйгән ярын эзләүчеләр исеменнән башкара икән. Игътибар иткән булсагыз, Айратның барлык хит җырлары да мәхәббәт турында. Моннан без бер генә нәтиҗә ясый алабыз. Җыр хит булсын өчен, ул мәхәббәт турында булырга тиеш. Айрат, сереңне шишкән булсак, ачуланма. Хит җыр һәркемгә кирәк. Nazlar iken Bizning matur parlar itken
икән Мәхәббәтле язлар дигән Шушы икән Синең кайда син шуна мин Яшелегенең тоннары Язга тиң Сине кайда син шунда мин Яшелегенең тоннары Язга тиң Günler miken, tünler miken Janna nurun sipken Әллә ваймы йолдызлардан Бәхет сүзен шиккен Безнең җәйләр җиткән Шатлык хисе балкый йөзедән Хисләреңне аңлыйм беләм Ярты сүздән Сине кайда син шунда мин Яшелегенең тоннары Язга тиң Сине кайда син шунда мин Яшелегенең тоннары Язга тиң Яшелегенең тоннары Язга тиң Син кайда Хит парадыбызны Гүзәл Гарафиева дәвам итә. Иреннәрең синең алдамый дип җырлар ул. Җырчы үзе дә нәкъ менә шушы җырын хит дип саный. Һәм уларның авторлары Марат Мухин белән Илшат Гыйниятуллинга бик рәхмәтле. Җырның уңышы беренче чиратта аның авторларыннан тора ди Гүзәл. Без аңа киләчәктә әле бик күп хитлар телибез, ә хәзер сүзне үзенә бирәбез. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың, янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың, җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә, синнән башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана,
Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр, назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә, яктылыгы җитәр гомергә. Син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алдамай, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамай, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамай, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Гөлүс Хабибрахманов хит турында хыялланып утырмый, тырышып иҗат итә, эзләнә. Син бөтенләй көтмәгән җырда көннәрдән бер көнне хитка әверелә ала ди ул. Гөлүс җырдан хит ясау ысулларын да атады. Я җырны озак вакытка телевидение һәм радиога ротациягә бирергә, яки аны дөрес урында һәм вакытта башкарырга кирәк. Җырчы фикренчә, аның хит дип атарлык җыры «Син минеке». Гөлүс безнең хит парадта да шул җыры белән катнаша. Сез инде аны беләсездер. Бүген тагын бер кат тыңлыйк әле. Жанымны, йөрәкне яулаган, сине уйлап туймаган. Гөлем дип сине сайлаган, сине сайлаган, сайлаган. Жаным мәхәббәткә тулы, жаным моңнарыма тулы. Син минеке, син минеке. Син минеке, син минеке. Сине генә син кирәк, сине генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Сине генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Син фәрештәм табылган җирдән, юлга карап мин көткән. Уйда мәңге син, син икән, мәхәббәтем син икән. Жаным мәхәббәткә тулы, жаным моңнарыма тулы. Син минеке, син минеке. Син минеке, син минеке. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк,
кирәк. Сине генә син кирәк, сине генә син кирәк. Тәкъдиремә син дә вәдимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк, син кирәк. Сине генә син кирәк, сине генә син кирәк. Тәкъдиремә син дә вәдимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Лайыклы хитка килеп кушылучы тагын бер җырчы Илназ Нургалиев. Шишмә кызы дип моңланыр ул. Илназ әйтүенчә, әлегә аның хитлары юк. Шуңа да ул тырышып иҗат итә, эзләнә, экспериментлар ясый. Серен белсәм, гел хитлар гына яздырыр идем ди яшь җырчы. Илназ, шулай да бер серенә төшенсәң, безгә дә әйтерсең әле, яме? Шәйгә айлы кичтә сине очраттым, ямьле мөкле шишмә янында. Таң атканчы кинәт сине югалттым, йөрәгемне салдың утларга. Бассам мин йөрәк ярсуларымны, табыйм икән сине кайлардан. Ура булсам бергә йөргән юлларны, мөкле шишмә чыкмый уйлардан. Бассам мин йөрәк ярсуларымны, табыйм икән сине кайлардан. Ура булсам бергә йөргән юлларны, мөкле шишмә чыкмый уйлардан. Шишмә суы кебек тәмле иреннәрең, үпкән идем сине таң аткач. Изгәләнеп әрни минем йөрәккәем, шундый шибәр кызны югалткач. Бассам мин йөрәк ярсуларымны, табыйм икән сине кайлардан. Ура булсам бергә йөргән юлларны, мөкле шишмә чыкмый уйлардан. Бассам мин йөрәк ярсуларымны, табыйм икән сине кайлардан. Ура булсам бергә йөргән юлларны, мөкле шишмә чыкмый уйлардан. Көндә кичтән мөкле шишмәгә килеп, бурасына ятып су эчәм. Хыялланып син дип хис итеп, мөкле шишмә белән сөйләшәм. Бассам мин йөрәк ярсуларымны, табыйм икән сине кайлардан. Ура булсам бергә йөргән юлларны, мөкле шишмә чыкмый уйлардан. Бассам мин йөрәк ярсуларымны, табыйм икән сине кайлардан. Ура булсам бергә йөргән юлларны, мөкле шишмә чыкмый уйлардан. Ура булсам бергә йөргән юлларны, мөкле шишмә чыкмый уйлардан. Алмаз Закировтан җырны ничек хит итәргә дип сорагач, ул бер мәлгә югалып калды. Сорау гына җиңел, ә хит җырының формуласын исәпләп чыгару гади түгел икән. Безнең хит парадта катнашучы күпчелек җырчылар кебек, Алмаз Закиров та көнне төнгә ялгап эшләргә, эзләнергә, җырны мөмкин кадәр күбрәк әйләндерергә кирәк дип саный. Шуңа өстәп хит тудыруның тагын бер хикмәте бар икән, заман сулышын тоеп эш итү. Сүзне Алмазның үзенә бирик. Тормыш урманында адашкан чагымда,
Бақытсың мені ізләп таптың. Елмайып күләрлік, ярата біләрлік, саф хисләргә ураттың. Бақытсың мені таптың, ярат дедің, яраттың. Yanıma da canıma da yakın kişini taptın. Baqıt sen meni taptın, kış yağında жылыттın. Kullarına mehabbatga birdin yürek aşkışın. Baqıt sen meni taptın, yarat dedin, yarattın. Yanıma da canıma da yakın kişini taptın. Baqıt sen meni taptın, kış yağında жылыттın. Kullarına mehabbatga birdin yürek aşkışın. Karangı yolunda kütmegen şağımdan nur sipip sokmağım yaptırdın. Sen mine ışanıp mehabbatte yanıp senlik kileşekке aşıktın. Baqıt sen meni taptın, yarat dedin, yarattın. Yanıma da canıma da yakın kişini taptın. Baqıt sen meni taptın, kış yağında жылыттın. Kullarına mehabbatga birdin yürek aşkışın. Baqıt sen meni taptın, yarat dedin, yarattın. Yanıma da canıma da yakın kişini taptın. Baqıt sen meni taptın, kış yağında жылыттın. Kullarıma mehabbatga birdin yürek aşkışın. Baqıt sen meni taptın, yarat dedin, yarattın. Yanıma da canıma da yakın kişini taptın. Baqıt sen meni taptın, kış yağında жылыттın. Kullarına mehabbatga birdin yürek aşkışın. Kullarına mehabbatga birdin yürek aşkışın. Ижат юлын яңа гына башлаган җырчылардан хит җыр турында сорагач, алар уйланып кала. Менә Илназар кистереп җавап бирде. Әйдәгез сүзне үзенә бирик әле. Һәрбер җырчы хит дип хыяллана. Инде үзем автор башкаручы буларак, үземнең җырларымны хит дип күрәм. Интернет челтәрендә без опрос ясаган идек. Шунда минем "Син кайда җәннәт" дигән җырым лайыклы булды. Аларга халкыма бик зур рәхмәтле. Инде авторларым әйтеп китәсем килә. Гөлфия Шакирова, аңа бик зур рәхмәтле. Эльвира Әхмәтова, Гөлинә Шәйхи, алар белән бүгенге көнгә кадәр эшлим. Тормыш дәфтәренә язып, кем куясын ауларны, ничек кенә шын итәргә, бәхет дип юрауларны. Әллә якыннар теләге языла микән шунда? Шиша алмаслык серләр бар без яшәгән җиһанда. Шунысы бар нигә тормыш, төрле бездә төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый, авырлыкны күрмичә. Эй Ходаем, тигез бүләк, бир барсына бәхетне. Алда килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле.
Алға келген сынауларға барыбір де рахметілі. Исен сау болсын якыннар, янда болсын туғаннар. Достар бар бит біздің үшін, болсын деп тырышқаннар. Тұрмыш дәфтәріне әйдә, өзіміз жазық барсын. Кішінің узған ғұмыры яқты юл болып қалсын. Шулысы бар неге тұрмыш, түрлі бізді түрліше. Кеш рахатны аңламай, ауырлықты көрмейше. Әй Құдайым тигіз бөлек, бір барсына бақытыны. Алға келген сынауларға барыбір де рахметілі. Алға келген сынауларға барыбір де рахметілі. Неге тұрмыш, түрлі бізді түрліше. Кеш рахатны аңламай, ауырлықны көрмейше. Әй Құдайым тигіз бөлек, бір барсына бақытыны. Алға келген сынауларға барыбір де рахметілі. Алға келген сынауларға барыбір де рахметілі. Бүгінгі тапшыруда біз хит жырлар ничек ижад ителгәнен ачыкларга тырыштык. Әлбәттә, аның төгәл бір рецепты юк. Шунысы да бар, һәр кемнең күңелендә үз хиты яши. Ул ниндидер вакыйга яки кеше белән бәйле булырга мөмкин. Бу урында һәр берегез күңел хитыгызны искә төшереп алыгыз әле. Дуслар, онытмагыз, лайклы хитта катнашучы үзегезгә ошаган җырлар өчен тавыш бирүдә мөмкин. Моның өчен җырның исемен 5533 номерына язып җибәрү сорала. Тулы мәгълүмат meydan.tv сайтында. Ә бездән теләк бер генә, җырчылар хитлары яздырып торсын, ә без аларны сезгә җиткереп торырбыз. Лайклы хит тапшыруында сезнең белән мин Илгиз Шәкуров булдым. Бүгенгә сау буллашабыз, ялларыгыз матур үтсен.